Хайырлы ерте тур эфирда Татарстан яңалыклары студияда Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Шикләүләр көчәя, бүген җәмәгать транспортында да QR-кодлар системасы кертелде. Хезмәтенә күрә хөрмәтле Буа һәм Арча районының агросәнәгать тармагында эшләгән иң яхшы хезмәткәрләрне бүләкләделәр. Бүтән дөнья чүп эшкәртү көненә багышланган экология атналыгына йомгак ясалды. Бүген җәмәгать транспортында QR-кодлар системасы гамәлгә кертелде. Пассажирлар ковидка каршы вакцинация узуын раслаучы QR-код яки вакцинациянең тискәре йогынтысы булуы турында рәсми документ күрсәтергә тиеш. Шулай QR-кодлары яки вакцинациянең тискәре йогынтысы турында рәсми документлары булмаган 60 яшьтән өлкәнрәк кешеләргә транспорт карталарының гамәлдә булу вакыты туктатыла. Яңа кагыйдәләр турында алдагы репортажда. Бер җирдән икенче җиргә барып җитү өчен QR-код яки медотвод турында белешмә күрсәтергә кирәк. Транспортта тикшергәндә пассажирга документның нәкъ менә аныкы икәнен раслау мөһим. Вакцинага каршы килүчеләргә үз поликлиникаларына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Аларга медотвод турында белешмә бирелә. Әмма бу документны җәмәгать транспортында йөрү өчен генә күрсәтергә мөмкин. Эре сәүдә үзәкләренә аның белән кереп булмый. QR-код яки медотвод турында белешмәсез бары тик 18 яше тулмаучылар гына йөри ала. Әмма аларга да шәхес таныклыгы күрсәтү шарт. QR-код автобуста билет сатканда, ә метрода турникет аша кирү алдыннан тикшерелә. Самая опасная зона, где можно быстро заразиться или заразить, это, конечно, общественный транспорт. Понятно, неоднозначно все это воспринимается, но у нас других путей нет. Мы вынуждены приостановить действие электронных карт с льготным транспортным приложением в отношении лиц старше 60. Если они не привиты, если они в течение последних 6 месяцев не имеют медотвода. Прививкадан соң QR-код алу процедурасы да гадиләштерелгән. Күп функциялы үзәктә аны дәүләт хезмәтләре порталында теркәлмичә дә алырга мөмкин. Шәһәр читенә баручы һәм шәһәр автобусларга да билетлар шулай ук QR-код белән сатыла. Төбәк-ара таксига һәм шулай ук шәһәр яны электричкаларына гына яңа кагыйдәләр кагылмый. Аларда QR-кодсыз утырып барырга мөмкин. Алия Галиуллина, Лилия Жданова, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек җитештерү тармагы белән бәйле хәбәрләр белән дәвам итәбез. Хезмәтенә күрә хөрмәтле Буа районында агросәнәгать тармагында эшләгән иң яхшы хезмәткәрләр бүләкләнде. Слет буларак үткәрелгән чарада еллык нәтиҗәләргә кыскача йомгак та ясалды. Туларак Буа дулкыннары телевидениесе хәбәрчеләре белән бергә әзерләнгән махсус репортажда. Буа районының авыл хуҗалыгы күрсәткечләре елдан-ел яхшыра бара. Бөртеклеләрнең уртача уңышы 1 гектардан 17 центнер булса, тулайым күрсәткеч 98 мең тонна. Кырларга улырга вакытында менә без главада бергә йөрдек. Кул түгел аяк сыйды. Ләкин шуңа карамастан да менә бүген 98 мең тонна ул инде социализм вакытында да Буа районы 70 өчен җыйгандай беренче урынга чыккандай әйтәләр иде. Ә монда менә шушындый кырлыкта да 98 мең тонна икмәк җыйып алынган. Бу чыннан да менә Буа халкының менә шушы җир белән, технология белән эшләүен тагында раслый. Башлангыч исәпләүләр буенча авыл хуҗалыгы продукциясеннән 5 миллиард ярым сумлык табыш алырга җыеналар. Бу суммага әлбәттә Буа маркасы булган шикәр чигендереннән аласы табыш та исәпләнгән. Быел җыеп алынган татлы азыкның гомуми күләме 265 мең тонна. Хөрмәтле слетта катнашучылар һәм чакырылган кунаклар, хәерле көн барыгызга да. Бүген матур гадәт буенча бу залда авыл хуҗалыгы алдынгылары җыелды. Без агымдагы елга йомгак ясыйбыз һәм көндәлек тырыш хезмәтләрне белән авыл хуҗалыгын үстерүгә һәм район икътисадын ныгытуда лаеклы өлеш керткән хезмәтләргә улы рәхмәтебезне белдерәбез. Хөрмәтле авыл хезмәтчеләре, сезгә, туганнарыгызга һәм якыннарыгызга сәламәтлек, иминлек телим. Намуслы хезмәтегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Иң яхшы хезмәткәрләр белән бер рәттән тармак ветераннарына да бүләкләр тапшырылды. Мин монда бу хезмәтем иде, мин үземнең семьяма әйттердем рәхмәтемне, үзебезнең коллективыбызга, район башлыгына, холдинг җитәкчеләренә дөрсәкәндә, министерствога, үзебезнең һәм дә инде алда көндә мин нәрсә тем инде тагы
тагын да тырышырак эшләргә, тагын да зуррак уңышларга ирешергә. Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров исеменнән буа хезмәтчәннәрен Ришат Хәбипов котлады. Буа районында авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәрен бик матур иттереп бүләкләделәр, тәбрикләделәр. Бер генә өлкәдән дә бүләк алмыйча калган кеше булмагандыр. Безнең өчен инде бу бик куанычлы хәл, чөнки хакимият һәм башкарма комитет мондай авыр елда, әйтәбез инде кырлык елында шундый мөмкинлек тапкан икән. Бу бүләк алучы кешеләр генә түгел, алар бит инде һәрбер авылның күпмедер кешеләрнең эшләгән кешеләрнең вәкилләре булып торалар. Кайтып алар менә шундый хөрмәт турында сөйләячәкләр дип без ышанысыбыз килә. Һәм киләсе елга инде аларның әле тагын да өметләре, тагын да ышанычлары ныграк артар. Соя выращиваем для комбикормнады. Алдыңгылар слеты башланганчы Ришат Хәбипов район башлыгы белән бергә берничә хуҗалыкта булды. Аны авыл хуҗалыгы техникасын кышлату, ремонтлау белән бәйле эшчәнлек кызыксындырды. Чананы җәйдән әзерләгән кебек техниканы да язга, кыштан ук төзәтәсен төзәтеп эшен бетереп куярга кирәк. Идел аръягындагы иң ире агрофирмаларның берсе Авангард техника кышлатуның барлык таләпләрен белә. Исәпләре язгы кыр эшләренә 100% әзерлек белән чыгарга. Мөршидә Җихан, Дмитрий Второв, Гакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары. Шулай ук Орша районында да кыр батырлары бүләкләнде. Бәйрәм тантанасын безнең хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Рәхмәт дигәндә хезмәтегез өчен. Эш беткәч ял итәргә дә ярый ди безнең халык. Уңышлы итеп оештырылган эштән соң ял итеп алу бик урынлыдыр. Мәдәният үзәгенә җыелган механизаторлар барысы да батырлар дисәк тә бер дә ялгыш булмас. Чөнки аларның барысы да һәрбер төкне вакытында түкми, шәшми, югалтуларсыз җыеп алу өчен үзләренең зур көчләрен сарыф иткән батырлар. Иген икмәк кешенең аны кадере, элек-электән аңа карата хөрмәт халкыбызда да зур булган, җитәкчеләрдә дә зур булган. Ул бүген дә шулай дәвам итә. Без республика буенча башлык җыеп алу буенча беренче урынга чыгалдык. Арчалылар гасырлар буена милли мәдәниятле, мул уңыш үстерүче төбәк буларак дан казанган җирлек. Һәр төбәкнең дә иң зур байлыгы ул хезмәт сөючән халкы. Бөртеклеләр җыеп урып алу буенча Арча беренчеләр рәтендә Казан кырые, Казан арты дип әйтәбез инде Арчаны. Арча безнең зур шәһәребезне туйдыра торган район. Икмәк үстерү гаять авыр һәм катлаулы эш. Быелгы уңыш чорында көнне төнгә ялгап, җаны тәне белән хезмәт күрсәткән механизаторлар өчен бүген бәйрәм, бүген тантана. Һичшиксез, тамчыдан күл җыела дигәндәй, районның уңышлары аерым хезмәт батырларының фидакарьлегеннән, аларның тырышлыгыннан җыйнала. Кичкәнә килгән әтибләштереннән калган хисләр инде ул теге шавыжат шикелле басуга чыгасы килеп тора. Безнең республикабыз җитәкчеләренә, районыбыз җитәкчеләренә менә шундый менә кыршылыкта, игенчелектә елның-елында алар үзләренең ярдәмнәрен күрсәтеп торалар. Әгәр дә инде безнең республика күләменнән, илебез күләменнән шундый ярдәмнәр булмаса, мондый югары уңышларга ирешеп тә булмас иде. Дөрестән дә монда бу хезмәт астында бүтән кешенең авыл хуҗалыгында шу кыршылыктагы барлык катнашкан кешенең хезмәте тора. Җитәкчеме, инвестормы, белгечме, механизатормы, амбардашмы, һәрбер кешенең монда хезмәте керә. Районның 15 механизатор комбайнерлары республика күләмендә иң алдынгылар исемлегендә. 20 механизатор район башлыгы премиясына лайык булды. Районның 5 оешма җитәкчеләре башкарган эшләре белән горурланырлык, матур сүзләргә лаеклы хуҗалык җитәкчеләре итеп табылды. 2 кеше Арча элеваторы җитәкчелегенең рәхмәт хатлары һәм акчалата бүләккә лаек булды. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.
Авыл хуҗалыгы тармагы өчен экологик яктан чиста продукция җитештерү бигрәк тә табигатькә зыян китерми эшләү өстенлекле юнәлешләрнең берсе. Бу җәһәттән республика күләмендә төрле программалар эшли, хәтта балалар да үз өлешен кертә. Шушы көннәрдә бөтен дөнья чүп эшкәртү көненә багышланган экологик атналыгы узды. Казан шәһәренең Вахитов районы 1 һәм Бала Сити Кембридж халыкара мәктәпләрендә макулатура җыю һәм эко-рәсемнәр конкурсы оештырылды. Шулай ук балалар бөтен Россия экология диктантын язуда катнашты. Торак коммуналь хуҗалык предприятиесенең төбәк операторы 1 мәктәптә чүпләрне аерым җыю өчен 2 контейнер урнаштыруы үзе бер бүләк. Әлеге оешма белгечләре чүпләрне ничек дөрес сортларга айырырга дигән темага эко-дәрес тә үткәрде. Шунысы куанычлы, мәктәп укучылары өйләрендә дә гаиләләре белән әлеге файдалы киңәшне бик теләп үти дип белдерде Кембридж мәктәбе мөдире Альбина Насырова. Махсус ресурсный центр ачып җибәрдек. Биредә безнең мәктәптә экологлар, безнең укытучылар белән бергәләшеп, балалар белән проектларны уздырачаклар. Һәм гомумән республика күләмендә без укытучыларны экология темасына юнәлтергә тырышачакбыз. Киләчәк безнең кулыбызда. Шуңа күрә без бу проблемаларны балалар белән бергә чишеп, уйланып, бу табигатыбыз турында кайгыртып яшәргә тиешбез бүген. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Идел буе федераль университетында бөтен дөнья лингвистик саммиты үтте. Әлеге фәнни чара 2023 елда Казанда бөтен дөнья тел белгечләре конгрессын оештыруның 1 этабы. Саммит яңалыклары белән тулырак Искәндәр Гыймалдинов таныштырыр. Олы экраннар, микрофоннар һәм камералар КФУ саммитны башларга әзер. Россия Федерациясендә 1 тапкыр үткәрелә торган күрешү Zoom аша үтә. Бүгенге көндә конгресста 50дән артык катнашчы бар. Элемтәгә чыккан галимнәр киләчәккә планнарны фикерләшер өчен саммитка килде. Кайберәүләре Казаннан элемтәгә чыга. The second summit last year, we did it completely on Zoom. Узган елгы саммит Zoom платформасында онлайн форматта узды. Саммит вәкилләре бөтен дөнья буйлап таралган офисларыннан чыгыш ясадылар. Хәзер мин университетның 2 төп аспектын билгеләп үтәсем килә. Беренче чиратта мин сезнең институт урнашкан җиһазларының сыйфатына таң калдым. Һәм икенче аспект университетның яхшы фәнни эш дәрәҗәсе. Конгрессның эше төрле өлкәләргә кагыла. Иң беренче чиратта, әлбәттә, телләрне саклау. Татарстанда әлеге эш бик актив алып барыла. Республикабыз галимнәре дә дөнья күләмендә тануны алды. Шулай ук шәһәребездә күп кенә милләтләр бергә яши. Әлеге сәбәпләр конгрессны Казанда үткәрү өчен старт бирде. Бик авторитетлы оешма ассоциация 21 конгресслары узачак. Һәм инде 2020 елның җәендә без әлеге конгрессның чираттагы утырышын әйдәгез безнең Казанда уздырыйк әле дигән мөрәҗәгать белән чыктык һәм безнең әлеге мөрәҗәгатебез хуплау тапты. Шулай итеп, инде 2023 елның июль айында меңләгән лингвистлар, тикшерүчеләр, алар безнең Казаныбызга киләчәк. Бөтен дөнья тел белгечләре конгрессының официаль сайты рус, инглиз телләре белән беррәттән татар телен дә рәсми конгресс теле итеп билгеләде. Искәндәр Гыймалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Коронавирус шартларында Россия Федерациясе Мөселман эшмәкәрләр ассоциациясе кече һәм урта бизнес эшмәкәрләренә ничек ярдәм итә? Бүгенге актуаль әңгәмәдә сүз шул хакта бара. Сүзне коллегам Айзилә Батырхановага бирәм. Исәмсез, хөрмәтле телевизор караучылар. Ислам бердәмлеккә һәм кардәшлеккә чакыручы дин. Мөселманнарның бердәмлеге бер-берсе белән үзара аңлашуда, ярдәмчел, хәйрхаклы һәм ихтирамлы булуда чагыла. Россия Федерациясе Мөселман эшмәкәрләр ассоциациясының да төп максаты эшмәкәр мөселманнарның рухи һәм матди үсеше өчен шартлар булдыру. Ә нинди шартлар? Бу турыда студиябезнең бүгенге кунаклары таныштырыр. Исәмсез, хөрмәтле кунаклар. Ассаламу алейкум. Менә инде 2 ел илебез коронавируска каршы көрәшә һәм ул икътисадка зур зыян салды. Мөселманнар ассоциациясе безнең урта һәм кече бизнес эшмәкәрләренә ничек ярдәм итә? Шул хакта сөйләп үтегезче. Беренчедән, без кризис вакытында антикризисный департамент ачтык һәм бөтен безнең эшмәкәрләргә консультация бирдек.
ничек эшләргә, ничек бу QR кодлар белән ничек налогларны түләргә һәм шундый бер акцияны җибәрдек. Покупаем у своих, үзебездән алабыз, үзебезнекеләрдән алабыз һәм башка бизнесменнар, башка безнең мөселман бизнесменнардан алсыннар дип бөтен кешегә мөрәҗәгать иттек. Безнеңчә иң мәзлум кешеләр ул авылларда, аларны бер кеше карамый, аларга бер кеше булышмый һәм шуның өчен без шул әби бабайларга да булышабыз. Иң ерактагы булган авылларга атнада бер тапкыр продуктовый наборлар белән киләбез. Аннары безнең мәчетләрдәге имамнарга ай сайын 8000 сум биреп барабыз. Алар инде шул мөгаллимнәр буларак балаларны, авылдагы кешеләрне өйрәтәләр. Россия Федерациясы Мөселман эшмәкәрләр ассоциациясы турында да аңлатып китекче, әлеге ассоциацияга ничә эшмәкәр теркәлгән һәм алар ниләр белән шөгыльләнә? Шунысын әйтергә кирәк инде, Россия Мөселман эшмәкәрләр ассоциациясы инде бүген 6500-нан артык инде әгъзалар туплады үзенә. Инде аның эчендә закрытый клуб дип инде русча әйткәндә эшләп килә приват клуб. Анда инде безнең 250-дән артык резидентыбыз бар. Шушы ассоциациядә берничә төрле юнәлеш буенча эшли. Департаментлар, анда инде безнең хәйрия фонды, медицина, импорт һәм экспорт, төзелеш, инвестициялар, балалар буенча эшли торган департамент, хатын-кызлар белән эшли торган аерым департамент. Теге мөселманнарның бөтенләй ир-атлар белән хатын-кызлар бер җирдә була алмый. Шуңа күрә инде һәрберсенең аерым департаменты, балалар белән эшләүче безнең теге психологлар бар, теге махсус белгечләр бар. Һәрбер менә шу департамент безнең юнәлешләр үзләре аерым шөгыльләнәләр. Һәрберсенең җитәкчесе бар, аларның үзләренең планы бар, ничек эшләргә, нинди сорауларны теге күтәрергә инде. Монысын әйтергә кирәк инде, хәзергә кемнәр бездә теркәлгән эшмәкәрләр. Алар инде бөтенесе хәләл бизнес алып бара, хәләл финансирование, хәләл финанслар белән эшләр инде. Һәм нәкъ менә шу ассоциация безнең эшчәнлеге мәгънәсе шунда да, алар төрле очрашуларга киләләр, безгә киләчәк төрле экспертлар, төрле белгечләр, менә шул инвестициялар буенча белгечләр, шул юридический вопрослар буенча, һәм башка төрле бик күп юнәлешләр буенча алар үзләренә мәгълүмат алалар һәм үзләрен нәкъ менә ислам ничек куша, ислам дине, шулай итеп бизнесларын төзиләр инде. Димәк, инде бу берләшү, дуслык элемтәләре урнаштыру һәм инде әле моңа өстәп үзеңә тагын өйрәнү дә әйе бит. Димәк, инде ул бит инде башка эшмәкәрдән нәрсәгә дә булса өйрәнергә мөмкин. Бу шулай ук үзенчәлеге. Әлбәттә, зур бизнесменнар менә бар бит градация, зур, урта һәм кече бизнес. Зур бизнесменнар урта бизнесны өйрәтәләр, урта бизнес инде кече бизнесны өйрәтә. Һәм нинди проблемалар белән еш мөрәҗәгать итәләр? Бар менә шундый проблемалар безнең эшмәкәрләребезнең? Беренчедән нәрсә әйтәсем килә иде. Шундыйрак бер фикерне, эшмәкәрләр, алар лидерлар. Алар кешеләр, кем алды байракны һәм байрактар булып, знаменосец булып киттеләр. Һәм алар артыннан инде башкалар. Һәм шуның өчен аларга күбесенчә ярдәм кирәк түгел. Шуның өчен алар да әйтәләр, безгә хөкүмәттән дә ярдәм кирәкми, безгә главное не мешайте. Һәм ассоциациядә алар өчен бер урын, кайда алар шундый кешеләр белән очраша алалар, аралаша алалар. То есть шундый бер клуб дигәндә по интересам. Менә шунысын әйтергә кирәк, моны инде кара кирәк, ассоциацияны рухи һәм матди яктан нагу, яхшыру һәм алга таба үсешкә бару дип кабул итәргә кирәк. Чөнки бездә резидентлар бар, хәтта төрле илләрдә дә. Менә безнең бер резидентыбыз импорт һәм экспорт департаменты руководителе, ул Джакарта шәһәрендә тора, Индонезиядә, ул фоннан безнең белән сәзгә чыга һәм инде ул менә чит илдә ничек бизнес алып барырга, ничек кешеләрне ялларга, анда бездәге шикелле түгел менталитет, бөтенләй башка төрле, кешеләр дә башка төрле, ничек ялларга, ничек теге кагаз эшләре белән эшләргә, юридик теге сорауларны ничек хәл итәргә, менә шуларны бөтенсен аңлатып бирә. Аңлашылды. Файдалы киңәшләрегез өчен зур рәхмәт, хөрмәтле кунаклар. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Сезне кабаттан Идел Кыямовка тапшырам.
Хәзер игътибарыгызга Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы белән берлектә әзерләнгән мәдәни ярдәмче сәхифәсен тәкъдим итәбез. Без бу атнада республикабызның мәдәният оешмаларында узучы спектакльләр, күргәзмәләр, концертлар һәм премьералар турында сөйлибез. 22 ноябрьдә Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театрында Сәгыйть Рәмиев әсәре буенча куелган «Таң вакыты» спектакле. Бу Сәгыйть Рәмиевнең төп әсәрләренең берсе. Ул татар халкының яңача яшәешенә мәдхия, яңа хисләр, яңа омтылышлар белән сугарылган дөньяны яңача күрүгә корылган. 26 ноябрьдә Әкият Татар дәүләт курчак театрында Шүрәле яңа фантазия спектакле. Фәрит Яруллинның Шүрәле балеты яңача яңгыраш тапкан. Курчаклар аша тамашачылар Татарстандагы иң танылган музыка әсәре белән таныша ала. Шүрәле спектакле татар сәнгате ядкәрләренең берсе, иң алдынгы әсәрләрнең берсе. Шүрәле балеты музыкасына махсус уйлап табылган спектакль. Биредә Курчак театр сәнгате, хореография, драма һәм инде бийек музыка кулланылып эшләнгән фэнтези жанрындагы спектакль. Шуңа күрә без үзебезнең тамашачыларыбызны залларыбызда күрергә шат булабыз. 27 ноябрьдә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында «Өйләнәм ноктатат» спектакле. Минем өчен бу спектакль нәрсә белән үзенчәлекле. Беренчедән, бу спектакльдә миңа яңа стильдә, миңа хас булмаган стильдә җырлар язарга туры килде, чөнки режиссер шундый максатлар куйды. Һәм мин бик яратам менә театр үземне яңа яктан ачкан вакытларын. Һәм менә бу спектакльдә яңа җырлар, яңа музыкалар һәм юмор һәм шундый яшьләр энергетикасын сез күрерсез. Концертлар турында. 23 ноябрьдә Салих Сәйдәшев исемендәге дәүләт зур концерт залында Казан дәүләт консерваториясе театраль мозаика дип аталган концертын тәкъдим итә. Программада Казан консерваториясенең опера студиясе һәм халык уен кораллары оркестры катнаша. Дирижер Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Рәхмәтуллин. 25 ноябрьдә Татар дәүләт филармониясендә «Праздник русской песни» дип аталган концерт. Программада халык арасында иң популяр рус җырлары, композиторлар әсәрләре. Шулай да, алар инде күптән рус фольклорының бай өлеше булып тора. 28 ноябрь көнне Сәйдәш мәдәният үзәгендә Закария фолк төркеме Казанда үзенең беренче концертын тәкъдим итә. Без күп милләтле Закария фолк төркеме. Төркемебездә 4 кыз: татар, башкорт, мордва һәм крәшен. Без инде экспедициядә төрле халык көйләрен яздырып, бүгенге көндә аларга яңа сулыш бирәбез. Татарстаныбызда 7 районда гастрольләрдә булып үзебезнең программабызны күрсәттек һәм тамашачылар безне бик шәп кабул иттеләр. 28 ноябрь көнне сәгать 6-да Сәйдәш мәдәни үзәгендә без сезне барыгызны да безнең беренче концертыбызга чакырып калабыз. Концертта Татарстанның халык артисты, голос проекты финалисты Эльмира Калимуллина катнаша, Илги Шейхразиев, Малси Мьюзик, Шонер Паул, Алмаз Ахунов һәм Казан дәүләт консерваториясе фольклор ансамбле. Барыгызны да чакырып калабыз. Килегез һәм рәхим итегез. Ноябрьнең 22-ннән 28-нә кадәр Казан Кремлендә Татарстанның табигать тарихы музеенда Татарстан тоелуклары дигән күргәзмә эшли. Бүгенгә менә шулар, яңа очрашуларга кадәр. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшырыу дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Сау сәламәт булыгыз.